Selam dostlar, TMTV telekanalında Təmli Kreş tapşırığı həm көргенегізше bugün biz sizden bilen yana studiyada, yana kuxnyada. Çünki tapşırığımızın sponsoru bulgan Күн күреш техникасы жетіштіруші Mili компаниясы бізні өзіне қонаққа дәшті. Келіңіз әлі, келіңіз біздің кухняда тапшырыны түшіріңіз де, біз енді ұзақ ойлап тұрмадық, шұндық ризалаштық, çünkü біз яңалық яратабыз, çünkü біз яратабыз шундай мотор кухня, біз яратабыз шундай техниканы, мына бұл техниканы білесіңді, барысында, көресіңді, барысында Mili компаниясы жетіштірі. Алар турында біраз ғана сынырақ, айдағыз күттірмегенде өзі біздің қонағымызны. Міне аңа қарағаш шундай татар халық мақалы ескертші. Az aşa hem asıl yaşa deyip. Mine аңа қарағашында да бик az aşı kebek şunday fikir tuva, güzelim nişettirəyi. Bizdə qonaqda bugün estradımız yıldızı, populyar jirişimiz, blogger, hem indi özünün yavulıqlarının kibitinin hocası, generalni direktoru, irindən sən, salavatdan sən indi hem elbette Medine isimli motor kışıklarının en iyisi. Güzelim. Rahmet Bulat. Selam. Selam tamaşaçılar. Menде motor studiya. Qora iskitkіш. Mine, sen kelir işin tırıştığın gibi zana. Құтлайым. Мен бик күттім бұл ұшырашуына. Біз бит енді теге форматта ішлеген едік бірге. Хачапури пішірген едік. Әйе. Ол хачапури шындай шәп келіп шықты. Шәп, мен аны қазірді не пішірем? Пішіргеліп? Пішіргелім yok менің. Ләкин бүгін Сиңа хачапури bulmayacak. Біріншіден, әйде тапшырының шарттарын тағын ескер түшірейік. Біздің телевизион тамашашыларымыз рецептлар yollaylar. Biz bu retseptlarını taqdim etemiz sizге, яғни біздің қонақтарымызға. Бүгін ол сен, қонағымыз. Сен шул рецептini қарайсың да, һәм бүтін ұсталығыңны ішке жегіп, шул рецептini әзірлерге тиеш болашақсың. Әгер тапшыру ақырында сен әзірлеген ризық шул фотодағы кебек келіп шықса, сиңа біздің тапшырыбызның генераль спонсоры болған Кукмара металл соғытсаба заводы ашық аценера жәмәйтінен әліге гастроль түгіл, әміне бұл әліге таба бүләкке болашаға емен күрсәтірішіңін алдым. Әміне бұл таба конкрет сенекі болашақ. Әгер де жоқ екен, қайсы дәрежеде келіп шықмаса, біз оны білеміз. Біз ол табаны бүләк етеміз шул рецепт юллаушыға. Тамашашыға. Ұзатабыз, тамашашыға. Міне, барысы да қәділ, меңа қалса шылай бет. Әйде, ең бірінші болып, сенің күндәшің білән танышыға әлі. Гафиятуллина Алина, 32 яшь, Бөгелмә шәһәрендә туып үскән. Казан дәүләт мәдәният институтының рәссам бүлеген тәмамлаган. Бүгенге көндә пәрдә сату кибетендә эшли. Төрле илләр буйлап сәяхәт итәргә ярата. Төркия, Германия, Греция, Кытай илләрендә булганы бар. Тәмле көрәш тапшыруында да Кукмара табасы өчен көрәшеп карарга булган. Я güzelim, biz инде синең көндәш белән таныштык. Гафиятуллина Алина менә аны фотосын мин сиңа күрсәтәм. Бик шибәр. Шулай ук ябык синең кебек. Молодец. Ул да пешерергә генә яратадыр миңа калса, ашарга бик яратмыйдыр. Һәм мин сиңа хәзер күрсәтергә тиеш нәрсә, нинди рецепт юллаган безгә. Бу аңлавымча Бу нидер пирог бу? Apple pie. О. This is apple pie. Бу алма пирогы, яра пирог дибез. Шарлоткага охшаган, миңа калса, бу шарлотка. Бу бик матур ясаган бу. Духовкада пешә торган, әзерләнә торган ризык дип уйлыйм мин моны. Как раз сезон алмалар Сезон, әлбәттә, менә шуңа күрә алма алып килмәдеңме андый мондай? Юк шул. Алма үзсәм ит тулы алма, җибәрәләр дә җибәрәләр. Но пешергән юк вакыт. Соң бүген килеп китәрмен мин, егездә бик күп булса. Берәр капчык белән безнең балалар да бөтенесе яраталар. Бүген сиңа менә шундый шарлотка, менә шундый ризык әзерләргә кирәк булачак. Пешерәбез, сала бирсә. Минем уйлавымча, бу сиңа авыр булмастыр. Хәзер бөтен нәрсәне эшләргә тезеп куябыз. Син әзер булсаң, без башлыйбыз. Мин әзер, киттек. Я достар, безнең бөтен нәрсә дә әзер. Шарлотка булгач, анда төп нәрсә, төп ингредиент ул алма. Алма. Карагызлар нинди матур. Алма әлбәттә, анда кирәк шундый матур эме кара. Алма, он, кефир, шикәр, сода, монда инде шикләүкләр, аннан соң корица белән алып, без инде бизибез. Ванилин. Тагын нәрсә, туз. Бетте? Борыш кирәкми. Уксус. Ярар, сиңа әле тагын хәтта нәрсә дидек. Менә кара инде мощный аппарат китереп куйдылар. Мощный аппаратта куйдык, әйме? Син хәзерге вакытта әйдә башла. Алма кисәбез, әйдә. Матур итеп. Алма кисәсең, матур итеп, чөнки анда рәсемне хәдисең, матур итеп тезелгән иде, әйме? Менә шулай урталай бүләбез дә без аны. Кисә беләсеңме? Син кара алма кискән арада, мин бераз гына үзебезнең спонсорлар турында үземнең матур сүзләрне ишетәсем килә, чөнки без бүген әле беренче тапкыр менә бу кухняда аш бүлмәсендә дип әйтик, бүгенге студиябызда. Һәм әйткәнемчә, безне монда чакырды
Mili компаниясы. Mili компаниясы ул көн күреш техникасын җитештерүче компания һәм аның 100 елдан артык тарихы бар. Гомумән әйткәндә, бөтен техникада менә шул әйтәбез духовой шкаф, яисә анда менә шул ук вытяжка, яисә бу плита һәм башкалар барысы да Германиядә, фәкать Германиядә барысы да ясала, шунда эшләнә һәм шунда җитештерелә дип әйтик әле без сезгә. Һәм бөтен материаллар алар югары сыйфатлы чималдан эшләнелгән. Һәм әйткәнемчә, алар инде менә гаилә традицияләрен саклап киләләр. Шуңа күрә бөтен төрле ризыклар менә бу плитада әзерләнгән, шул ук духовкада әзерләнгән ризыклар бик тәмле килеп чыгалар. Һәм хуҗабикәләр өчен бөтен менә бу техника бик җайлы. Уйланылган. Шуңа күрә аларга без инде зур рәхмәтне җирештерәбез. Һәм рәхәтләнеп, аларның техникасын да бүген әзерлибез. Киттек. Бүген әле сиңа әйткәнемчә, духовка кирәк булачак. Әле духовка турында без айрым аңлатырбыз сезгә. Әле аның махсус белгече бар духовка буенча кирип аңлатачак. Әйткән диярсең. Әйдә, яңалыклардан, син яңалыкларың бик күп. Билгеләп, яңа җырым чыккан, инде клипым чыккан, инде яңа чыккан җырым, теге бас клиплар, алар инде артка калдылар хәзер. Безнең бит инде октябрьнең инде беренче атнасы менә узган атнада гына синең яңадан яңа кибетең ачылды Әлмәттә. 5-нче ноктасы. 5-нче нокта. Юбилейный шундый. Чөнки 2 нокта Казанда белән, берсе Өфе калаһында, берсе Яршалыда, берсе Әлмәттә. Әлмәттә. Ниһаять, анда Әлмәттә инде мин иң беренче булып башларга тиешим, чөнки ул минем якларым, үз ягым. Ләкин без урын көттек һәм ниһаять ул булды. Аренда өчен. Менә шул сәүдә үзәгендә инде. Һәм менә ачылып киттек. Аллага тапшырып эшли башладык. Уңышлы. Рәхмәт. Я сату әйбәт барамы? Алай тфу-тфу күз. Кайсы ноктадан күбрәк керә? Теге кайсысы качает? Уфа ничегәндә, Уфа. Барысы да нормально качает. Ну, әлбәттә инде Казанда күбрәк, Казанда бит инде ул миллионный город. Уфа, Өфе калаһы. Уфада, ничек дип әйтим инде. Әле бик белмим, менә культура кертеп, менә без аны кертеп җибәрәбез, менә шуларда, Алла бирсә. Шаллы бик әйбәт, әлхәмдүлиллә, рәхмәт сезгә. Безнең Әлбәттә яхшы булыр дип ышанасы килә. Уңышлар, я мәчнәп Рәхмәт. Без яратабыз эшләгән кешене, эшли белгән кешене. Икесе дә бит анда стратегия, маркетинг, алар белән кем шөгыльләнә? Салаватмы? Анда инде икебездә, безнең барлык кызлар белән дә без киңәшләшәбез, кемнәр бездә эшли, һәрберсенең үз фикерен тиге тыңлап, нитеп, менә шулай общий нәрсәләр ясап, итоклар ясап, нәтиҗәләр ясап шулай. Алайса бер-беренә әйтми, ярар, килгән. Ни өчен яулык белүче кызлар, яисә ханымнар, апалар сездән яулык алырга тиешме? Берничә семьяга ни генә китер? Дәлил. Ни өчен синне? Беренчедән, бездә бик зур ассортимент. Төсләр буенча да һәм вариантлар буенча да. Теге тукымасы дип әйтәм. Икенчесе, бездә бик бәяләр бик шундый арзан, үзенең сыйфатына туры килә торган бәяләр. Менә. Өченчедән, ул сыйфат инде менә әйтеп киттем һәм сыйфаты яхшы бит инде аның. Сыйфаты да яхшы. Конечно, яхшы. Чөнки мин һәрбер кайткан яулыкны беренчедән үземдә тестировать итәм, үземнең башта бер атна киеп йөри һәрбер. Туганнарга таратам. Һәрбер яулыкны бер атна киеп йөри башта. Баштан салмыйча. Ансы бик мөһим беләсең булат, чөнки төрле тукымалар була, кайберсе кулакны авырттыра башлый, кайберсе просто менә бәйләнми ул менә. Тукта, кулакны авырттыра беләсеңме нигә? Чөнки каты бәйлисең. Ну, ансы да бар. Бар шундый материал менә нык ятмый инде кулакка белән. Так. Вот. Оннан соң гына мин аны үземнең клиентларыма тәкъдим итәм. Аңладыгызмы? Сайлау мөмкинлеге, сыйфат һәм бәя, һәм әлбәттә инде ул тикшерелгән, тест узган товар. Булды. Шу. Аңлашылды, рәхмәт. Тагын бер кат, менә реклама ясадык синнән биш. Бу җит. Я, алмалар туралы бетте. Гашы бик тәмле. Я башлап кара. Бу нинди алмалар менә кайсы яктан алып кайткан? Мин беләсем, алмашларны шапылдап ашарdım. Бик сочный, мощныйлар булар. Әйбәт булма. Кая, hepsini pişirip tırmıyoruz ha. Böyle pişiriyoruz. Şimdi koygan biberlerini böyle pişir de. Tamam. Tamam. Siz bitne özgürtünüz bilen durasınız. Hayır. Alma oturttınız mı?
Yok, bilesizmi, әле biz теге тышкы юк. Зонага әле гел чыкмадык. Үй ішінде ремонт әлі Үй бітмеді ішінде. команда. Biz аны бетердик инде ремонтларын да, просто вакыт юк теге тышкы юк. Мен бит бала белән булдым, әле шушы елны. Ниһаят мин аны балалар бакчасына бирдем. Мен тапшырдым. Тапшырдым. Менә, миннан табу сездән үстерү. Бик теләп бардымы? Білесің, мен аны инде Иладымы? бәләкәй чактан ук бер нигә йөрткән идем, шундый бер түгәрәккә. Балалар белән инде әзрәк күнегә торсын дип инде. Ул бик рәхәтләнеп балаларны бик ярата. Килгәчтен дә уйный башлый ул, безне гел оныта. Аннан соң килгәчтен генә исенә төшә. Минем әни бар икән. 20 килә. Һәм сез балалар бакчасына бирү зур проблем булмады? Юк, зур проблем булмады, Аллага шөкер. Ул теге менә беренче көннәрдә башта ярты көнгә калдыралар бит инде теге. Баланы берничә. Без аны бер генә көн микән калдырдык та, барсы да бик яхшы дип әйттеләр дә тәрбиячеләр. Теге нитми дә, еламый да, йоклый, ашый дип әйттеләр дә. Шуңа күрә мин аны икенче көннән үк уже тулы көнгә бирдем. Чеш Мәдинәгә. Бер дә 8 ай безгә, 9 ай булды инде менә. Безнеке 2дә 5, безнеке белән ничек үкерә. Башта Бармын барган дип. дип кенә. Аннан соң, Всё. Прочухала. Юк, ул безгә бәйләнде, шуңа теге бик каты пандемия вакытында яхшы. Вот тот кеше баласы, Ярар, инде уңышлы гына җирсен, шулай ук Шулай күп һөнәрләргә өйрәнсен. Ширләмәсен. Сезне онытып бетермәсен һәм ширләмәсен. Иң мөһиме шул. Ничибез хәзер? Хәзер әйдәк камыргыны әзерли башлык. Камераны әзерләр өчен без Менә монда барсында тутырабыз да без. Техникалар. Кефир бу инде безнең. Хуҗабикәләр өчен хәзер азапханасы да юк, былгатып Инде шәбәй бер бу. Нәрсәне салдым, кнопкасына бастым. Так, менә шикәрне дә салабыз. Әйдә, күзгә карап кына, Монда бит әйдә. инде Күрәк салсаң тәмлерәк булабыз. Мин бит әйтәм шикәрне дә салдык, содасын да Шәй тәмле салабыз. булсын өчен нишләргә кирәк? Заварканы күбрәк салырга кирәк. Син каты эчәсең дә шәй. Каты эчмим инде, балар бөтенләй теге сыек ясыйлар. Хәзер минем туганнар, якыннарда да инде мин сыек чәй эчмәгәндә. Булды, содасын да салдык менә. Сау әйдә, тындыр барысында. Корицада җибәр, шунда тагын нәрсә бирим. Ванилин һәм он. Ванилин күп кирәкме? Монда Эзаның инде пачкасында шул ичтә бездә. Син үзең шарлотка әзерлисеңме? Шарлотка әзерләгәнем юк, ләкин минем примерно шундый рецепт белән кекс пешергәнем бар. Алмалы шундый ниле әйе. Вот шуңа күрә әзрәк. Ягъни салават һәм синең кызың инде шарлотка дигән нәрсәдән мәхрүм иде. Так. Онны менә шулай әзәзләп итеп барыбыз инде без әйме бөтенләй салып бетермәбез инде. Әйдә, без аны кабылгатып алабыз. Әйдә, булгатып алабыз. Әйдә без аны кабыз. Мин хәзер ярдәм итәм бераз гына. Монда төшми. бик җайлы бу вообще-то. Бик җайлы гына. Шалтыр. Һәм икенче ягыннан скоростларны. Басыймы? Менә бит. Әкрен генә онны куша торган. Кара әйбәт нәрсә икән бу? Ха? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Күпме кирәк мин белмим, күпме кирәк бу. Ник ни булды булмасын, куя. Всё, менә һәм шулай инде. Шул җитәдер. Торсын. Я, без инде булгаттык, монда барысында миңа калса нормаль килеп чыкты. Нормаль гына түгел, отличный. Шәп булгатты Җайлы бүген. бер. Җайлы бер. Хәзер моны ничек алалар микән? Моны күтәрергә кирәк бит. Менә күтәрсеннәр шулай ук. Шалтыр. Хәзер табага без менә нәрсә дип аталган менә бу әйбер. Бу пергамент кәгазе дип аталган. Карагыз әле, беләсезме, менә бу Кукмара табасын, мин инде әйтим, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыты заводы, ачык акционерлык җәмгыяте, күрәсезме? Made in дигән Кукмара. Безнең өйдә дә аларның Кукмара. Сөйдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт саба һәм Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлылык өчен әлбәттә бу товарны инде, бу табаларны, кастрюльләрне сез әлбәттә интернет кибет ашада сатып ала аласыз, игезгә китереп бирәчәкләр һәм фирменный кибетләре бар Кукмарада. Бар Казанда 3 кибет, бер юлы 3 кибет, аның берсе. Менә монда ерак түгел инде, менә безнең бу студиябызда бүгенге Павел Люкин урамы 114 адресы буенча урнашкан, бу беренче кибетләре. Икенче адресы Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында һәм кварталда дип әйтәбез без, Мусина урамы 23Б адресы буенча урнашкан кибетләр. Барасыз, аласыз, тигәнеп кайтасыз, багажник тутырасыз да хатыныгызны, ирегезне сөендерәсез менә. Бу ниләр табалар бик уңайлы бит әле алар. Бик җайлы табаларны мин яратам, шул хәтле яратам. Шуңа күрә үз яраткан табаларымны инде сезгә дә эшләргә, алар белән мөмкинчелек тудырам.
рифма килеп чыгып. Кара, күрдеңме? Алынды. Беләм, Моны соңа әйтәм моны бит инде. духовкага тыгырга була. Бу табан, конкрет бу табан. Шуңа күрә сен Хоть моны бирәм. кыздыр, хоть духовка. Әйе. Ничек ишелсең, әйдә. Менә хәзер туктайды, менә шуна торсын. Әйдә, юк, син монда китә аласың, әйдә. Китә аласың шунда. Менә хәзер Маштырады ди. Әйе, шулай булсын. Ишәп торды. Хәзер әйтәләр. Турсынга. Турамы? Әйбәт тора. Так. Так, монсы ничек Бирә салына? бераз. Ага, бер. Ага, всё булды. Шулай. Башта шуны саласыңмы? Нәрсә Башта сала? алма түгелме? Әйдә, бисмилла әйтеп. Бисмиллахиррахманиррахим. Ага. Слушай, ике үзәгенә җитәрлек булды монда. Монда башкаларга кирәкми дә бит. Монда бит башка кеше күрмисең. Тәмләп шәй. Камера артында басып торучы яратмыйлан ди берне. Дип ышанасы килә. Әйдәле менә буларын да кырып салыйлар. Рәхәтләнеп. Мин риза. Мин риза дибергә. Хәзер алмаларны матур итеп тизеп чыгабыз да. Аннан соң бу әйберне без духовкага озатачакбыз. Так. Монда барсына салып бетердә. Ая алмаларны тизим хәзер матур итеп. Ая алма тизгән вакытта син безгә сөйлә үзеңнең права алу маҗараларын. Ягъни мин ишеттем, мен дә салават әйтим инде. Булар бер тәҗрибә сөйләп инде. Ниһаят хатын права алды ди. Әллә машина сойлыймы мен? Сайлайм. Или үзенәме? 1971 елда машина карап куйган. Ярар. Раритет. Ул миңа. Хатынга йөри башлаганда өйрәнергә менә дигән машина диде. Ярар. Беләсең, Булат, мин күп кенә еллар йөрдем ни. Таксида. Юк. Салават янда. Правага укымый, миңа ул кирәкми дип инде. Шундый принцип буенча яшәдем. Ирем йөртер әле дип шундый ни белән инде йөрдем. Уйлар белән. Так. Аннан соң бала туды да. Так. Без үз өебез белән тора башладык та. Шәһәр читендә. Бик җайсыз була башлады миңа. Менә бу кирәк була башлады. Әйе, бик кирәк була башлады. Ул теге понттан түгел, әйме, хатын-кызларда. Менә шулай үз өе белән тора башлагач, уже шәһәргә чыгу минем өчен шундый зур проблемага әйләнде ул. Понт түгел бит, понт түгел, кирәкле бит. Понт түгел, ул кирәклектән мин аңа укып чыктым. Чөнки теге кресло белән таксида табып булмый, теге шәһәр читенә килмиләр. Аннан соң һәр вакыт такси белән балада тоже теге йөрү әле ничегрәк миңа җайсызрак. Ни әйберне алып булмый, ни креслолары пычрак була шунда, төрле машиналар ләгә инде. Һәм Салаватны да һәр сәгать сайын бит инде мин шалтыратып аны чакырам бит инде, матур миңа монда кирәк, матур миңа тигәндә кирәк дип инде аның үз эшләре. Шуңа шулай уйладым да, бер көнне алдым да, документларны бирдем дә. Давай түрә. Ләкин ул минем шундый озакка сузылды, чөнки без пандемияга эләктек. Ул безнең, аның каравы теорияны бик яхшы өйрәнгәнсең. Әйе. Өйрәндем. Теге Теорияны мин 3 тапкыр сдавать иттем. Симуляторлар белән 3 тапкыр теорияны сдавать. Менә нәрсә, теорияны бик авыр бирдем мин белмим. Чөнки беләсеңме соң инде? Син иң төп кагыйдәне беләсеңме? Инде. 3D. Кагыйдәсен, Юк. Әйтәм. Белмисеңме ни? Юк. Дай дураку дорогу дип. Правило 3D. Шуңа бер кашанда мин хаклы икән дип, анда күкрәк кагып яисә теге йодрык күрсәтеп расларга, исбатларга кирәк түгел бер нәрсәдә. Юллар бар икән, усын да китсен. Шулай Усын да була. китсен. Правалы Мир бунда кала, син сыра теге безгә өйрәншәдән. Һәм инде тагын бер нәрсә бар. Помеха справа дигән әйбер. Әйе, усын беләм. Помеха справа. Һәр вакыт карап җиргә инде. Бер шуны карарга кирәк. Син төп юлда барганда әлбәттә карарга кирәк түгел, но шулай да истә чыгармасаң. Рәхмәт Булат, искә төшергәнең өчен. Бара чыгатый, мин искә төшереп торгазы. Үземнең кыз балалар үсеп килә бит, аларга да кашында бер шушылай өйрәтер аннан соң. Әле укый башлаган. Кая әле 15 яшьтә әле. Бе 16 яшьтән бит инде. 16 яшьтән правалы буламы? Укый башлыйлар, әйе. Менә бит. Хәзер монда теге хатынга түгел, кызга да машина аласы буламы? Да. Менә икән алайса проблема. Юк. Әйдә, башка күчмик әле, башка темага. Бу темага. Ярар. Димәк, син инде хәзер автоледи. Правалы. Ярар. Хәтлим. Исән сау җиргәсен, яме? Рәхмәт. Иң мөһиме балагыз белән, гаиләгез белән исән сау җиргәс. Кауфатар күрмичә. Светофорның шуны сүзләргә дә кирәк. Радиода шәгәмдә.
светофорның яшел семафорығына сізге жолдаш болсын деп. Шындай. Амин, шулай Пафослы болсын. сөздер айтады. Ярар. Әзір, мұнда барса, біздің қазір Все, болды реклама болашақ. Біз кетеміз қазір рекламаға. Біз жасап бітіреміз бұны. Жасап бітірдік. Рекламаға кеткенше шunu айтып өзім. Бізге мұнда керек болашақ духовка шкафы. Айда біз аны қобызы. Духовка шкафында қобызымыз. Аны бізге қазір мақсус қобызы берешектер. Шулай ме? Мили компаниясының білгіші мұнда кіріп, бізге барысында оңаташақ, сөйлешек. Нешік ішлеу, нешік қыздыра, нешік пішіре барысында. Һәм ол келгешкені біз мұны духовкаға заташақпыз. Сөйлештік ма? Қазірге тәмлі кірішті реклама. Достар, ТМТV телеканалында тәмлі күрәш тапшыруы давам итә. Әйткәнемчә, без бүген сезнең белән яңа студияда, яңа аш бүлмәсендә, яңа кухня дип әйтгәндә яхшы. Чөнки безне монда кунакка чакырды көнкүреш техникасын җитештерүче Мили компаниясы һәм бүген әлбәттә инде аларның вәкиле дә бар, белгечләре дип әйтәбез. Аның исеме Евгения. Евгения, добрый день. Да, здравствуйте. Спасибо, что вы нас позвали к себе в гости. Очень приятно, очень красиво, все прям классно, перфекто, атмосферно, все вот так сейчас говорят. А все почему? Все почему? Потому что все сделано в Германии. Вот, это самое главное. И прекрасную нашу шарлотку мы сегодня печь будем в духовом шкафу Мили. Так. В этом прекрасном. Каждый, между прочим, духовой шкаф Мили собирается в Германии на своих заводах. И каждый этап производства контролируется. Так. Благодаря чему мы с вами получаем духовку, которая прослужит нам много лет. И пользоваться мы будем просто с удовольствием. Еще после нас детям останется, внукам. И внукам. Да. Это точно. Давайте мы отправим Так, нашу тут духовку. программу можно выбирать. Конечно. Это как умный компьютер, прямо уже здесь. Да, это очень умный компьютер. Управление M-Touch, оно нам позволяет полистать, как мы привыкли в смартфонах, и выбрать тот режим, который мы хотим. То есть либо автоматическую программу, Супер. да, которых здесь, смотрите, какое множество. Пропал, да. Да, либо специальную программу. Например, мы можем здесь засушить наши овощи, фрукты, сейчас как раз сезон, что-то разморозить, подогреть и даже расставить дрожжевое тесто. Ну а готовить мы с вами будем на режиме классическом, который также есть, хоть и в немецкой духовке Мили, верхний и нижний жар. Ну, как наши бабушки раньше пекли, да, классически. Да, так. да. Но в По отличие... технике Мили, да. Конечно, это же семейное предприятие, которое уже больше там, 20 Да. лет занимается производством, и они, как наши бабушки, конечно, отвечают за качество. Так. Мы выбираем с вами температуру. Как думаете, какую поставим? Вот тут она у нас участница где-то Есиксен. Есиксен это 180. Отличная Фантастич, температура как раз. фантастич. Здесь мы можем регулировать до 250 или до 80 в зависимости. Для разогрева она быстро разогревается? Очень быстро разогревается. Тогда Сейчас давайте мы с сначала вами... 200 разогреем, сначала так прям 200, а потом на 180. А можно же, наверное, во время? Конечно, вытекания можно. надо изменить. Всё, давайте сначала С 200. духовками Мили вы можете абсолютно все. Выбираем 200 градусов. Так. Быстрый разогрев включаем. Нажимаем ОК. Ага. Все. Действующая температура показывается. И важно, в конце приготовления, благодаря тому, что внутри у нас с вами специальное покрытие Perfect Clean, нам будет очень легко почистить духовку. Так, Поэтому готовить с Мили можно с удовольствием, не боясь экспериментов на кухне. А, можно вот так закинуть. Шо. Бисмилля айтамыз. Бисмилля айтып. Кеттік. Вместе. У меня вопрос. Он еще и, наверное, кинофильмы показывает какие-то. Нет, Вот так. кинофильмы Широкоформатный показывают экран. другие производители. Ладно, я шо, инда меня. Да я понимаю, я понимаю. Ну все, да, мы, значит, все. Даже таймер можно поставить, установить. Можно, конечно. Но пока греется, Хорошо. но когда У нас еще производит- пока 38. да, когда нагреется, подастся звуковой сигнал. И потом мы уже установим, получается, Да, таймер. таймер, да? Евгений, большое спасибо. Я думаю, с таймером я здесь разберусь. Я вот уже вижу колокольчик. Железная логика. Да, я думаю, что вы справитесь, потому что все легко и понятно. Конечно. А для тех, кто хочет приобрести такую Да, духовку, адреса. к нам в салон на Назарбаева 16 или на Чистопольскую 26/5. Приглашаем. Все, большое спасибо. Вам спасибо. Мы уже здесь, на Назарбаева 16, да. Все нам нравится, все хорошо, отлично. Отлично. Я думаю, еще на остальных передачах мы с вами еще увидимся. Конечно. Да? С удовольствием. Все, большое спасибо, Вам Рахмат. спасибо. Гүзәлем, біз сеңа рубрика әзірләп қойдық. Біздер рубрикаларында сен танышма?
Шул рубрика. Рубрика, сенің рубрикаң білесің ма? Сенің рубрикаң Салаваттан ара кете алмады. Миниханов енді аңлашыла. Салават теге сен барып бір кішін эпизодына кетересіңдер деп ойлаймын. Әлбәттә, енді шул бір кіші мені. Миниханов. Так, шул бір кішінің қолларында болашақ тірілейбірлер. Аның біз фотосуретлерін алдық. Интернеттен әлбәттә. Һәм бір ілішін қопладық. Менә хәзер сен бізге айтып бергән ирсен. Менә бу фотографияда сақалы бар, күзлеге бар Салаватның һәм қолында нәрсәдер бар. Нәрсә қопланган монда? Ничек уйлыйсың? Нәрсә монда? Айны компьютерның сумкасы. Компьютер сумкасы, бірінші вариант, екінші вариант. Екінші вариант просто документы. Документтар. Һәм үшінші вариант телефон болсын. Телефон болсын. Так. Бұл рюкзак. Қоян алған ол рюкзак ма? Қана, бұл кімнің сенің рюкзак ма әлі бұл? Жоқ, ол нешеп ол ері ұран болып бұл рюкзак білен. Не білейм, өзінен сұра, сен ерің бейт. Сұра әлі сенен бұл. Бұл рюкзак біздің путешествияларда ері тұрған. Кеткен бұл, сен тапшырда вақытта қоядар. Қоядар ерген. Қоядар ері бұл, так, адресі, жоқ, адресі біздікі. Әлі бұл Ресейде сені тұтып үлгіре аласың. Так, бала табу бүлмәсі. Мында фотоға сен түсіріп тұрасың бұл. Мында не болырға тиеш, мінәм шындай карточкалар берелер бет, анда тегі вес, рост, шындай карточкалар тиеш. Девочка деп язылған. Güzelim hem Salavat'na kadar. Sen maladis. Aferin. Bir bal. Tring. Так, түбәтә кигән. Мансын білем нәрсе тұтқан. Ол кофе біздің бек ярата. Кофе, капучино, flat white. Flat white. Гләсе ішемсің, гләсе. Гләсе yok. Flat white. Ансу flat white. Ой, у меня аңлатқан еді. Ярар, керек түгел. Сен яулыкларны ең мөһиме белсәң, кофе белеп тору сиңа мөһим түгел, дөрес. Кахуа. Менә монда точно ноутбук Apple-ныкы. Монда тиге алма белән. Ябыл. Ябыл. Алмабыл. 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 Ага, монда да кахуа, монда да кофе, монда да шынаяк, сынаяк, цәмә кофе. Нигәдер шулай уверенно әйттем. Бу кайдасың бу мен бу? Бу съемкалар. Мин сине озак эзләдем, җырына төшерелгән площадка буе. Монда микрофон бар. Аңлашылай, монда микрофон. А бәлкем шпагадыр, монда шул баскан шундый пазар. Шпага белән кемдә? Беренче вариант микрофон, икенче вариант папка, монда кара. Калада кемдәдер? Шпага белән. Җавабың дөрес түгел, мин Д'Артаньян. Юкмы? Микрофон була тиеш. Әйе. Кара дөрес бит. Бу бит дөрес җавап. Чим икенче бапмы или өченчеме? Так. Бу ике кызын таныдым. Түбән Камада оештыручы егет, концертлар оештыручы, мероприятиялар оештыручы. Нәрсә монда? Так. Мәдинә түгелме монда? Жоқ. Әле монда тумаган әле ул, анда. Монда менә шушы егетнең баласы түгел микән? Әйе. Шулаймы дөрес? Мен әйтәм, монда Мәдинәдер дип уйлаган. Әйе. Мәдинә булмады. Так. Siz аш бүлмәсендә каяда нәрсәләр төшерәсез? Салават нәрсәләр турый монда. Турый. Суган, кишер, чигендер, кыяр. Бу сыр булырга тиеш. Яисә Уа муланы турыймы? уа, по-моему. Уа. Сыр мы сарымсак мы сыр уа? Сырга охшаган. Анда өстенә тегене сыр сипкәлек булган. Нәрсә пешердә монда Салават, нәрсә алган кулына? Нәрсә микән бу? Бер яңа телефон булган микән? Мин үзендә мин карамадым, мин син белән бергә шулай җаваплар эзлим. Булсын телефон. Телефон. Яңа телефон. Бу гүзәлемә бүләк. Мәдәм чөтә. Кырау бүләкләрен дә шулай күрсәтеп аласың, менә дуслар, менә бүләк алды. Юк, бу кибеттә реклама ясаган вакыт булгандыр ул. Бу алкалар синең исәнме? Бу алкалар миндә гомумән юк. Кемгә алды икән ул аны? Кара дисең. Әнисенән әгәрме? Әнисендә күрдеңме син алкаларны? Так, Салават. Ага. Ике гаишник. Берсе Салават, берсе Ринат. Гаи хезмәткәрләренең таяклары була бит әле. Жезл. Монда жезл дип уйлыйсың. Әйе. Кара дөрес җавап бит бу. Ага, тәмле күрәшкә Моны кунакка. сибирәт монда мин белмим нәрсә. Тәмле күрәшкә кунакка килгән иде Салават. Бу әллә качан булган инде бу тапшыру? Бу ни түгелме, теге лопаточка тотмый микән? Монда бит сез нәрсә пешерәсез? Бәлки монда күп мара табасыдыр. Может, күп мара табасы, белмим.
Әбәлек мындан алып келген бөләгеді. Салат. Салат. Балық янына гади салат. Бітті шуның белән безнең фотографияларыбыз. Қызық. Қызык рубрика миңа да ошады. Демәк, рубрикабыз тамам, безнең әле бераз гына вакытыбыз бар. Алма пирогы шарлотка пешеп чыкканчы. Менә мин инде күрдем рекламасын, ул да булса онлайн альбом. Хәзер бит инде заманасы шундай, дисклар чыгармыйбыз. Юк, чыгармыйбыз. Флешка чыгаралар, конечно, но интернет вариант ул бөтенсенә дә килешә торган вариант. Теге телефонга скачать иттең дә, машинадагы Bluetoothка тоташтырдың да. Хәзер мин күптән түгел быелны җәй башында бер дустым бар иде минем ул. Ул көн күреш техникасы белән түгел, ул авыл хуҗалыгы техникасы белән шөгыльләнә. Бар комбайн карысын киләм, киреп утырдым комбайнга. Анда кондиционер, монда ниләр, монда компьютер, кнопкалар. Урындыгы шундый йомшак. Безнең машиналарда андый креслолар юк, теге кәнәфиләр. Монда Bluetooth, монда монда Bluetooth'дан тоташасың да, нигене куясың да, җырны. Рәхәтләнеп радио, монда рәхәтләнеп тыңлап җирисең. Заманча трактор булган инде. Комбайнер. Комбайнер. Комбайнер, техникасы рәсәйнеке түгел инде. Техникасы аңлашыла, шулай ук Германиядән менә бу. Намда Германиядән бит нәрсә бәйле безнең бүген. Хәзер менә бу теге Америка көрәш техникасы да, хәтта Кукмара да әйткәнемчә Германия технологиясе буенча җитештерелгән. Һәм альбом шулай Германиядә сатыла дип әйттем. Юк, бөтен дөнья буенча аны каскашайтты була. Менә Салаватныкы чыкты, минеке аерым чыкты. Һәм менә дуэтныкын көтәбез. Дуэт альбом чыгар. Димәк, тыңлыйсыз килсә, кирегез минем битемә. Instagram битендә. Скачивать итегез. Һәм тыңлагыз рәхәтләнеп. Киләчәктә планнар, менә бу яулыклар турында бәйлеме, иҗат белән бәйле, нәрсә белән бәйле сезнең? Бөтенесе бергә дә үрелеп бара инде ул сезнең. Әле концертларга кайтасыгыз киләме, яисә болай да әлегә яхшымы? Болай эшләгән эшләрегез дә күп инесен беләм әле. Халык белмәгәнен дә мин беләм әле аның. Шуңа сөйләп бетереп булмый әлбәттә. Концерт дигәндә без аны ясыгыз килгән иде. Концерт Казанда инде, гастроль белән түгел, ләкин наша пандемия бит инде башланды да, ничектер безнең планнар үзгәрде. Ул барлык артистларның да планнары үзгәргәндер дип уйлыйм. Күпләре әле чыкмадылар гастрольгә, менә бик популяр артистларыбыз да әле пока чыкмыйча торалар. Булай инде гастроль белән чыгарга алай планнар кормадык әле. Вот, булай инде шул бизнесны алып барып, әкрен генә шул иҗатны, менә клиплар төшереп барабыз инде, җырлар яздырабыз. Клиплар мощный чыга. Шул бик зур рәхмәт Булат. Бездән дә лайклар. Лайклар. YouTube'та караласыз әлбәттә инде, яисә Instagram'дан да сылтамалар бар. Дуслар, безнең инде менә исен сизәм. Безнең пирог пешеп чыкты, шарлотка. Без хәзер аңа дегустация ясыйбыз. Дуслар, безнең дегустация вакыт килеп җитте. Менә бу шарлотка, карасыз шундый матур. Кстати, мен духовкадан рәсәм шундый җайланма алды, менә мондый. Кара, куен күтәрелә. Кулда пешмәй, шундый рәхәт. Менә шулай иттереп алдым. Күрәсезме? Шундый матур килеп чыккан, шундый шәп монда. Кая әйдә, тикшереп карагыз. Фото белән. Мин фотоны ачып карамадым. Тикшереп карасым килә. Сиңа бүләк бирерлек микән бүген, табаны юк микән? Әйдәле Булат. Кара син монда. Синеке хәтта матуррак кебек тоела. Юк, монда да матур, монда да матур. Булар близняшкалар, игезәкләр. Бу игезәкләр булу нәрсә дигәнне аңлата. Симәк, син бүгенге тапшыруда безнең Бөгелмә кызын җиңдең. Шулаймы? Гадел көрәштә җиңдең. Рәшин тәмле көрәш булды бүген. Бик тәмле, бик баллы. Әйдә булса дегустациясыз. Әйдә, конечно. Мин әлбәттә тәмен калпарасым килә. Бисмилла әйтеп так. Мин раз гына кырын кисеп алсам ярым, менә шул алмаларын ашыйсым килә. Менә бер кырын, менә бер алмасын. Бер алмасын эләктерәсе килә. Бисмилла әйтеп. Так. Вообще тәмле. Молодец. Булган. Сиңа бишлеп, димәк, бу безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара Металл җәмгыяте. Кукмара Металл заводы ашчык акционерлар җәмгыятеннән әлеге Кукмара табасын без бик теләп, бик рәхәтләнеп сиңа бирәбез. Дуслар, һәрбер Кукмара табасын төбен күтәреп караганда, карагыз, фирменный логотип бар, Кукмара дип язылган. Мәсәлән, монда язылган безнең Миле дип күрәсезме? Бөтен җирдә бармы? Миле. Монда Кукмара. Менә спонсорларыбызга зур рәхмәт. Зур рәхмәт сиңа, гүзәлем килгәнең өчен. Бу таба синеке. Рәхмәт. Салаватны һәм үзеңнең Мәдинәңне һәм якыннарыңны, кунакка килгән өчен барысын да сыйла, яме? Рәхмәт. Тәмле ризыклар белән, үзегезнең белән, сез үз йортыгыз белән торасыз.
Lekin ko'rish texnikasi kerak bo'lsa, murajaatdingiz melidan mana shunday dуховой шкаф deb aytamiz, duxovkalar olib jibarigiz. Salavatga qo'yib qashayotgan yana olay bir kerak deb. Ya, biz senga rahmatlar aytamiz. Ayda bizning televizion tomoshabchilari sening huzuringda. Rahmat. Salamlaringni, eslik tilaklaringni. Albatta endi bizni qaraganingiz uchun, bizning bilan bo'lganingiz uchun shu vaqtni barizg'a da esenlik, sog'lik, oshlaringiz ta'mli bo'lsin, yaxshi kayflar. Ta'mli yashik do'stlar, ta'mli oshlik hamida har vaqt oshda ta'mli kirishni har otnasan kuzatib boring. TV telekanalida sog' bo'lasiz.